Тапшыруыбызның алдагы сәләме Ульяновск өлкәсе Шырдаклы районы Абдуллова авылына аша. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Насыров Сәмәт Султан улы каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны якын танышлары, дуслары, Иске Оренбаш авылыннан Валиулловлар гаиләсе кытлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Дөньядагы бар авыл кешесе дә шәһәргә күчәргә дип гомер буе омтылып яши дип уйласагыз, ялгышасыз. Авылны ихлас күңелдән сөеп, җан атып яшәүче чын ватанпарвер якташларыбыз да байтак. Шундыйлар арасыннан безнең танышыбыз, алда сөйләп китәчәк юбилярыбыз булыр. Бар гомерен Сәмәт Султанович Абдуллова авылы белән бәйләде. Яшь егет кулына дипломын алгач бер мизгелдә уйламыйча Алга колхозына эшләргә дип кайта. Аннары армия сафларында хәрби хезмәтен үтәгәч, янәдән баш энергетик вазифасын шул ук урында үтәвен дәвам итә. Белемгә омтылган егет 1983 елда Ульяновск авыл хуҗалыгы институтының инженерия факультетына укырга керә. 1989 елны тәмамлап, югары белемле белгеч була. Авыл хуҗалыгы техникасы инженеры вазифасыннан башлап, предприятие җитәкчесенә кадәр үз эш юлын төзи. 1993 елның июленнән Сәмәт Султанович Алга авыл хуҗалыгы оешмасының җитәкчесе булып хезмәт итә. Әлеге хуҗалыкта 5000 гектар җир эшкәртелә. Бик күп авыл халкы өчен эш булдырып, ул җитди җитәкче һәм үз якташлары өчен хөрмәт ителгән акыллы эш иясе дә булып тора. Истәвенә ул бик тугрылыклы. Бер әйткән сүзеннән китмичә, куйган максатларына ирешеп, хыялларын ашырып яши бу дөньяда. Ләкин Сәмәт Султанович өчен иң мөһиме ул кешелек дөньясының төп максаты гаиләсе әлбәттә. Яраткан тормыш иптәше аның иң беренче ярдәмчесе. Ике улы да аның үз оешмасында эшләп, әтиләренең ышанычлы терәкләре булып торалар. Радиф, тормыш иптәше Ландыш, Гадель, тормыш иптәше Наилә белән Сәмәт Султановичка татлы эш оныкларын бүләк иттеләр. Амина, Камилла һәм Азалия аларның иң олы байлыклары. Хөрмәтле Сәмәт Султанович, рөхсәт итегез ихлас күңелдән сезне юбилеегыз белән кытлап китергә. Эшегездә уңышлар, гаиләгездә иминлек телибез. Кайгы-хәсрәтләр өегезне уратып узсын. Бала аныкларыгызның казанышларына куанып, бәхеткә күмелеп яшәргә насыйплар кылсын. Иң мөһиме, саулыгыгыз какшамасын. Калганын сез үз тырышлыгыгыз белән булдырасыз. 60 елда үтеп киткән икән, сез дөньяга килгәннән бирле. Тормыш һаман хезмәт таләп итә. Тормыш һаман матур һәм серле. Үрнәк итеп сөйли һәркем сезне. Суынмасын йөрәк җылыгыз. Көзләр белән бергә килеп җиткән куанычлы туган көнегез. Безнең теләк сезгә 100 яшәгез. Өзелмәсен җирдә сыегыз. Еллар кырыс, мәрхәмәтсез, маңгайга сырлар сала. Тик йөрәк гел 18дә мәңге яшь булып кала. 60 яшың тулса тулсын, йөрәк утың сүнмәсен. 18дәге шикелле тынгы белми дөрләсен. Яшә дускай, кайгы белмә, хәсрәт күрмә дөньяда. Хөрмәтләсен дус ишләрең, кадерле бул семьяда. Хөрмәтле Сәмәт Султанович, дусларыгыз Валиулловлар гаиләсе теләкләренә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Яшьлегем җилкәннәр җиге, соңлап булса да кайтасы иде, үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым. Борылып карадым
Ayaz күгінні шатлық yılmayıp açtı көңіліне. Yegire yıllarım, barılıp qarradım gözün yaprak kıyılsa da yazda kaman uylarım. Yegire yıllarım, barılıp qarradım gözün yaprak kıyılsa da yazda kaman uylarım. Рәхмәт Худайга, рәхмәт дөньяга, сөйгән ярыма, туганнарыма. Яшисе килә дуслар булганда, яшьлек дарман